Сәләт диагностикасы ясаттым дип бер кеше, 5 кешедән күрдем. Ләкин нәрсә, ничек икәнен аңламагач, үзем барып күрергә һәм сезгә сөйләргә булдым. Сәләтләр диагностикасын гадәттә балаларга ясыйлар, ләкин бик еш өлкәннәргә дә. Кислород маскасын мин беренче булып үземә кияргә уйладым. Һәм әйе, барысын да башта үзем аңларга теләдем. Баш мие импульсларын тоючы датчикны кигезгәч, Нуршат ханым төрле биремнәр бирә башлады. Монда математикада, логикада, музыкада, рәсем ясау һәм башка күп төрле өлкәдә биремнәр иде. Иң мөһиме дөрес җавап түгел, ә уйлау процессы һәм датчикларның баш мие эшчәнлеген билгеләүе. Шулай итеп, кешенең нәрсәгә осталыгы, сәләте булуы ачыклана икән. Ничә тапкыр, ничек кенә эшләп карасаң да, төп нәтиҗәләр үзгәрми ди. Бу диагностиканы Америкада инде 20 елдан артык кулланалар. Бездә әле генә башланган. Нуршат ханым нәтиҗәләрен яхшылап аңлатты һәм киңәшләрен бирде. Нуршат ханым белән озак сөйләшеп утырдык. Иң кызыгы өлешләрен сезнең белән дә бүлешәм. Үзегез турында ничек башланып китте, шул турыда бер-ике сүз. Минем исемем Нуршат Галимова, мин нейропсихолог, нейропедагог. Мин бу өлкәдә уже 12 ел эшлим, миңа бик ошый. Профессиям буенча мин педагог, балаларны бик яратам. Үземне белгәннән бирле, 18 яшемнән бирле балалар белән эшлим. Бу диагностика талантов дигән нене 6 ел элек өйрәнә башладык. Минем иптәшем айтишник Руслан Галимов. Чит илдә өйрәндек. Бу американский датчиклар, нейроинтерфейслар, күрсәтеп китим. Алар безнең ил ученыйлары белән безнең милләткә, безнең национальностька туры килә торган итеп сораулар ниләр әзерләнгәннән соң МГУ специалистлары эшләгән инде, получается, нейропсихологлар, нейрофизиологлар. Бу нейроинтерфейс датчики по импульсу мозга считывает альфа, бета, дельта, гамма волны. Сезгә якынрак дип аңлатсам, ничек дип аңлатыйм? ЭКГ ясаганыгыз бардыр да, шундый волналар белән. Монда мин төрле заданиялар бирәм, баш миенең теге төрле юнәлешләре буенча, һәм шул вакытта импульслар считывается. Кешенең аннан соң инде интерпретациясын ясыйбыз. Бу совершенно безопасный датчиклар шушындай. Башка килә, башка киеп эшләнә торган. Димәк, бу фәнни процесс. Безнең төрле биремнәрне эшләп, баш миендә импульслар ничек барлыкка килүне билгели инде бу аппарат һәм шундый бер нәтиҗә чыгара, баш мие эшчәнлеге белән бәйле. Әйе, диагностика ясаганда теге җаваплар төрле булырга мөмкин. Шул җавапларның беренче реакциясын шутлап чыгара. Сез дөресме, дөрес түгелме аңа карамый, менә кайбер кешеләр әйтә инде детектор лжи шикелле. Сез уйларга мөмкин, сезнең анда сәләт юк дип, потому что внушили сезгә. А на самом деле импульсы мозга считывает другое. И аннары без интерпретация вакытында аны барыбер күрәбез. На самом деле сез аны кулланасыз, но не уверены, например. Моның үзенең патенты бар, медицинский экспертизасы бар. Бу датчикның бүтән ниләр буенча научный ниләре бар. Язулары без барсында можем предоставить килгән кешеләргә, теләгән кешеләргә күрсәтәбез. Яшерен түгел берсе. Барсында ачык. Моны кем уйлап чыгарган гомумән, моның нигезендә башында кем тора менә бу сораулар, биремнәрне кем эшләгән? Нейрофизиологлар, нейропсихологлар, психофизиологлар, нейробиологлар тора моның ниендә, ученыйлар тора моның башында. И айтишниклар. Аны бит әле кодлар белән ясарга кирәк. Бу Америкада популяр күренешме диагностика, мондый диагностика? Әйе. Монда ул инде бер 20-25 ел элек кулланылган. Статистикаларның бик зур. Мин анда педагоглар белән аралашам, мин чөнки Калифорниядә институт сердца дигән вуз бетердем. Баш мие белән генә түгел, йөрәк белән дә, тибеш белән. Анда минем коллегаларым күп. Аларның мәктәпләрендә шушы кулланыла. Минем караш шундый, һәр кеше персональ караш булырга тиеш. Например, сезнең балагыз Әминә икән, мондай Әминә берәү генә, аның ДНК коды шушындый, аңа бирелгән җыелып, һәм аның төп менә роли бар бу тормышта. Сез бит көн саен ашны вилка белән ашамыйсыз, кашык белән ашыйсыз. Һәрбер кешенең үз предназначениесе бар. Но минем шуны әйтәсе килә, не надо сужать. Ой, минем укытучы булып кына туганмын, юк, укытучы ул төрле кырлы булырга мөмкин дә. Или, например, ой, миңа IT гына туры килә. Юк, IT өлкәдә син строительствода да IT белән эшли аласың, син медицинада да IT белән эшли аласың. Шуңа күрә
минем вазифам, мин үземнең өстемә шундый не куйдым, кешегә киң итеп күрсәтергә, профессияны гына түгел, ә өлкәне. Моның сертификациялары бар инде, әйме? Бар. Кайда? Америкадамы, Россиядә ничегрәк? Барысы белән дә бүлешә алам. Мгм. Һәр ул инде Теләгән российский кешегә. булып Мгм. санала. Теләгән кешегә бүлешә алам. Кемдер Мгм. яза, килгәч тә күрсәтә алам. Ул сертификатлар барысы да бар, патентлар бар аларның, берничә патент, потому что IT продуктка патент, башка ниләргә. Россиядә, Татарстанда күпме моның белән шөгыльләнүчеләр? Без 6 еллык берәү генә идек Татарстанда. Без беренче, без самый успешный являемся, саналып барабыз инде бүгенге көндә. Хәзер инде бездән күреп тагын бер центр алды. Без үзебездә тәкъдим иттек, чөнки кеше күбәя көннән көн, теләүчеләр арта. Тагын 3 кеше моның белән куллана. Безне һәр башка регионнарга да чакыралар, Казанда гына түгел. Мәктәпләп, класслап киләләр. Без бу өлкәдә 6 ел эшләп, без моны педагогик яктан аңлатабыз. Теге укулары бар инде аның, укуы беткән генә җитми, ә менә тәҗрибә кирәк. Нинди кешеләр, статистика, алар ничек үзләрен күрсәткәннәр. Без профориентациядә 8 ел уже өйрәнәбез, кулланабыз. Безнең курслар бик күп, балалар белән эшлибез. Бер эш аны ясау һәм интерпретация, ә икенче өлеш минем аларга ниндидер заданиялар биреп җибәрү. Беренче уже күренешләрен, ничек үзгәргәннәрен күрер өчен. Нәтиҗәләрен, әйме? Нәтиҗәләрен, әйе. Сәләтсез кеше булырга мөмкинме? Юк. Барлык кеше дә сәләтле. Минем аркылы 6000 кеше үтте. Барсының да сәләте бар. Һәр кешенең төрле яктан сәләте. Шулар арасында гениальность булган кешеләр дә бар инде. Күп сәләтләре булган. Сәләтне ачыклагач, ул менә күпчелек очракта ничек? Ул кешеләр ул өлкәдә эшлиләр булып чыгамы, яисә ул бөтенләй белмәгән сәләтләр ачыламы? Күбрәк ничек? Олы кешеләргә караганда, сәләтләрен билгеләгәннән соң, ниндидер өлкәдә алар ачылганнар, ә кайбер өлкәдә әле ачылып бетмәгәннәр. Шуны ачыклана. Һәм менә шундый күренеш, сәләтләре бар, шуны кулламаган очракта аларга моңсу. Алар үзләрен нәрсәдер җитмәгән кебек итеп хис итеп киләләр. Даже диагностика вакытында шул барысы да күренә. Менә бу диагностика талантны балаларга эшләгәндә, ул нәрсә бирә? Әти-әнигә мәсәлән. Беренчедән, 86% әти-әни үз баласын белеп бетерми. Бу статистика, 100 мең кеше аркылы эшләнгән статистика. Без бит инде үзебезнең чыңгашмаган хыялларны балаларда аштырырга телибез. Аннары үзебезнең амбицияларны аларга истибез. Әти-әниләр тынычланып кала. Значит, бар да яхшы икән, балам дөрес юлдан, или ракурсын әзрәк үзгәртәләр, или анда инде үзләренең амбицияларын киметәләр балага күбрәк икенче яктан. Һәм бер шундый урысча әйтеп әйтим инде, уверенность барлыкка килә, әйме? Аның коренный вера. Менә алар батраеп уже кружокларны сайлыйлар, баланың теләге арта йөрергә бу кружокка. Күп возможностьлар ача әти-әниләргә һәм балаларга, аларның аралары ныгая. Мин аларга төрле советлар бирәм. Бер-берсе белән аралашканда ничек кулланырга аның интеллектын, или талантын, или вообще балага ничек итеп информацияны аңлатырга, ул сезне ишетсен өчен. Күп кенә әти-әниләр обратный, хәбәр бирәләр, аларның отношениялары яхшы. Балага икенче күзлектән карый башлый әти-әни. Бу ничә яшьтән башлап балаларга һәм өлкәннәргә ясала? Вообще 4 яшьтән ясый башлыйбыз. Бала сөйләшә икән, 4 яшьтән ясыйбыз. 4 яшьтән 12 яшькә хәтле мин аралык алам инде. Анда кружоклар, ранний профориентация дип атыйбыз инде без аны. Бала кичкенәдән үзенең талантларын ача башлый. 12 яшьтән инде анда уже профессиялар белән бәйле чыга башлый. Профориентация без инде профессия сайлау ягында түгел, ә именно юнәлешне ничек алып барырга. Чөнки профессиялар төрле булырга мөмкин. IT сферада гына да 700 профессия бар. Ә балага надо киңәйтеп күрсәтергә. И 18 плюстан. Ул олы кешеләргә анда зур булган сайын возрастта да 30 яшьтән соң, 40 яшьтән соң мин бит профессияны үзгәртә алмыйм. Анда без через хобби заходим. Ничек инде нинди хобби, нинди һөнәр сайлаганнан соң, хобби ничек була икән инде? Хобби, кызыксыну сайлаганнан соң, менә минем үземнең 28 яшемдә үземнең хобби кызыксыну полностью профессияны үзгәртте.
Шуңа күрә Димәк, олы яшьтә дә соң түгел, әйме, талантларны ачыкларга? юк, 60 яшьлек апа килде. Иң олы бу минем пациент. 6000 кеше арасында. 60 яшьлек апа, ул бик шакытып кайтып китте. Димәк, мин нормальный, димәк, мин язам икән. Ул бик шундай оялган инде үзенең язган хикәяләреннән, шигырьләреннән. Аның прям чыган да писательство дигән хобби. И ул шуны хәтле шатланды. Хәзер аның китабы бар. Бәләкәй китапчыгы Саба районында. Уверенны, үзенә уверенны салып кайтып китте. Мин нормальный икәнмен дип. Бер очракны сөйләп китәсем киләме? 12 яшьлек бер бала килде. Ул инде 5нче сыйныфны бетергән. Аның бер интеллекты шундый югары чыга. Әнисе килеп керүгә үк әйтте инде, безнең кыз сөйләшми, күп сөйләшми, әз сүзле ди инде. Һәр диагностик вакытында моның иң зур сөйләм теле чыкты. Сөйләм теле ул бит инде мондый сөйләү белән бәйле түгел. Менә текстлар язу, ниндидер хикәяләр язу. Һәр әнисе инде бик куркып, каушап калды. Балада ди мондый сәләт юк безнең ди, вообще безнең нидә. Аларның өйләрендә не принято просто күп сөйләшергә. Һәм мин буларга задание бирдем. Кызның исемен әйтмим инде, бәлки белүчеләр булыр. Менә әнисенә ышанырга кирәк булды. Баланың шундый таланты бар икән. И булар дәфтәрне алып килделәр. Дәфтәрне ачып карасам, сочинениеларын шуны хәтле матур. 3 айдан соң бала беренче тапкыр сәхнәдә выступать итте. Шигыры белән, үзе язган шигырь белән, әниләр көненә. Әнинең инде бөтен эмоциялары тулы, миңа шалтырата, Нуршат ханым, бу бит килеп чыкты, безнең кыз сәхнәдә и үзе җылый, үзе шатлана, үзе ышана да алмый. Но әнинең баланың талантын күреп ышануы һәм бала бит инде аны сизә. Менә шундый бала бүгенге көндә бик күп матур хикәяләр яза, русча яза инде дөрес. Но шуны хәтле минем өчен беренче опыт булды инде. Әнинең ышануы ничек балага тәэсир итүе. Взаимоотношениялар буенча да әйтсәм ярыймы? Ачык шундый бер иптәшем белән булган. Без моны 6 ел элек өйрәндек. Шуннан соң икебез дә ясаганнан соң безнең скандаллар кимеде. Бу взаимоотношения шундый тәэсир бирде инде, шундый йогынты ясады. Минем ирем зур музыкальный интеллект белән. Аңа тембр, тон, интонация бик зур роль уйный. Мин моны элек бик аңламый идем, мин бик эмоциональ кеше. Һәм ул менә дөресен әйткәнме, или менә ялагайланып киләсеңме, шул әйберләрне сизә. Ул мине өйрәтте шуның аркылы, үзенең сыйфатлары аркылы, я совершенно по-другому на мужа смотрю. Аңа карата бөтенләй башка төрле сөйләшергә өйрәндем. Аңа карата гына түгел, һәр вообще кешеләр белән дә, башка кешеләр белән. Безнең гаиләдә тагы да ныгытты арабызны. Без уверенно әйтә алабыз, менә аның шундый таланты бар, значит, без аңа операция итә алабыз. Минем шундый талантым бар, без бер-беребезне ничек комбинируем, ничек тулыландырып яшибез. Ну, күп кенә безнең аңлаушылыклар китеп барды шушы диагностикадан соң. Гаиләләр белән дә киләләр. Миңа ул бик ошый, мин гаиләләрне аннары консультирую, аларны семейный традициялар, гаилә традициялары буенча аннары бөтен кешенең дә интересларын игътибарга алып, бөтен кешенең дә реакцияларын гаиләдә 5 кеше булырга мөмкин, әйме? Үзебезнең гаиләдә дә кулланабыз балаларның развитиесендә дагы. Нейропсихолог буларак шуны әйтәсем килә. Без балада минус эзлибез һәр вакытта. Һәр вакытта да кешедә плюс эзләргә кирәк. Плюсовой өлеш, плюсовой булган өлеш, ул минусны күтәрә. Диагностика үтелде, нәтиҗәләр ясалды. Хәзер инде Нуршат ханымның киңәшләрен үтәргә һәм үзем өстендә киләчәктә эшләргә кала. Кеше гомердә бер тапкыр үтәргә тиешле әйбер бу. Алай булса, киләчәктә балаларны да алып килергә уйлыйм.